Bal tereyak yeşillikke kümülüp, keskeli geyler kilgenmelde. Mından 75 yıl ilik, Yemli Mişke rayonu Tiğazı Tamak avulunda İmam Bayaz abi bilen Keşife apanın yaş ailesinde ikinci balaları bulup, Feniye isimli sılu kızları yaktı dünyalarga avaz sala. 38-ci yıl ol, Sovet halkının dereu kütarlip il tizigen, yaşayışını kütarip ilini nıtkan çırlar. Bizning Башкортстаныбызда да, ауыл поселкаларда да, колхозлар, совхозлар ныгый. Бар халык иртә таңнан эшкә чыгып, иртәгәсе көнгә, якты киләчәккә зур өметләр белән карай. Социалистик ярышларда барысы да катнашып, күңелле итеп эшлиләр. Көләш йөзле халкыбыз, зәңгәр кишләрдә, клубларда үзе концертлар оештырып, пьесалар куеп, тамашалар корып, күңелле итеп ялда итә белде. 1941 елның 22 июлендә Мәскәү вакыты белән сәгать 4-тә хезмәт сөюче халкыбызның йөзенә кара кайгылар ягып, дәһшәтле бөек ватан сугышы башланып, фашист Германиясе илебезгә басып кирде. Товарищ Москва, сегодня в 4 часа утра без объявления войны германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Маунас и другие. Һәр шәһәрдән, авылдан, һәр гаиләдән ир-егетләребез, газизләрен, якыннарын, туганнарын, балаларын калдырып, эшләрен туктатып, сугышка китте. Имам Гаяз абый да типсә тимер өзерлек ир узаман, ике бала атасы, сөйкле катыны Кәшифе апа, әти-әнисе, авылдашлары белән хушлашып, каты сугышка китә. Бу вакытта Фәниягә нибары 3 яшь кенә була. Шул китүдән Имам Гаяз Хәмәтдинов әйләнеп кайта алмый, хәбәрсез югала. Гаяз белән Фәния ата-анасыннан, аның тәрбиясеннән мәхрүм булып кала. Яшь сылу хатын Кәшифә апа ике бала белән тол калгач, михнәт суын бик күп эчәргә туры килә. Ничек кенә булса да, балаларыны күтәреп тормышка алып барыр өчен бар көчен салып тырыша. Искиткеч уңган хатын була Кәшифә апа. Гаяз да, Фәния дә туган авылларында 7 классны тәмамлыйлар. Фәния әнисенә ашап, 7 зуңған болып үсә. Зифа бойлы шебер кызға күрші егіті Файзыл күз атып йөри. Файзыл үзе Ғатият абый белән Мөксинә апаның 6 балалы ғайләсендә 5-нче бала була. Бер-берсен ашатып йөргәч, егетнең әти-әнисе Кәшифә апаның да ризалығы белән яшьләр өйләнешеп, яш ғаилә ҡырып яшәп китәләр. Фәния биатасы беласы белән туа-ту тора. Беренче балалары, кызлары бер дүне тугач башка чыгалар. Сугыштангысы елларыда һәр бер яш гаилә күмәк балалар табып намыслы хезмәттә илебезне төзекләндерү, күтәрелүдә катнашты. Гатиятовлар гаиләсе дә бер-бер артлы 8 бала табып, аларга дөрес тәрбия бирергә тырышалар. Һәр бер баласының киләчәген уйлап, ару-талу белмей көн-төн тырышалар. Бу заманнарда балык булганына риза булып яшәде, кредитлар түләп интекмәде, һәркемнең дә җире булды, мал туар тотты. Иртәгә акча үзгәрә диеп, берәү дә куркып яшәмәде, якты киләчәккә өмет хыял белән яшәде. Тиғазы Тамак авылы республикабызның матур авылларының берсе. Бу як Шәйхзада Бабишның картатасының туган ягы. Мәктәптә Бабиш исемен йөртә. Язучылар, укытучылар һәм башка өнәр ияләрен үстергән авыл ул Тиғазы. Матур табигать кочагында, Сукаяз елгасы буенда, балалар бәләки чакларында балчыктан шәһәрләр төзеп, границалар ясап, уеннар уйнаулары әле булса да хәтерләрендә. Фәния апа куаз бәпкәләре, күбрәк үрдәк бәпкәләре асрый иде. Барга килгән алып китмәсен диеп, балалар яшел тирәмдә саклыйлар. Күз алдында бәпкәне карга алып китсә, кычкыралар.
Әни, бәпкені қорға алып кетті, деп. Әне апа үзімте ашуына сақларға құша. Шулай балаларын ішке үйретіп үстірә әнелері. Қойын жилегіне, жер жилегіне әнелері білен ерілер. Зорая түшкәш үзләре дә йөри башлый. Малайлар әтиләренә йәреп, пішәнгә төшіп, бар эштә дә ярдәм итәләр. Бакча эшләре, чигендер, борчак чабу, мал туар карау, барысына да өлгерәләр әкият кылар. Тегесе җитми, бу җитми дип соранып яшәмиләр. Киресенчә, ярдәмшел уңган булып үсәләр. Өстәлләрдә күпереп пешкән ап-ак күмеш, яңа яктылган каймак, жилектен парлағаннан, баланнан қайнатқы. Үзләрінің ішек алында құйы соу білән, самауыр шәйі ғымырге балаларының күмілдеріне сіңіп қалға. Балалар 8-шіні туған ауылларында тәмемлайлар. Зур қызлары Фердуне, Уфада 6-шы түзіліш училищесін тәмемлайда стройкаға ішке кіре. Оның артынан туғанлары да келе. Флиде 9-шы, 10-шыны Бүре шәһәрендә тәмамлый. Шушылай гөрләшеп дөнья көткәндә 83 елны гаиләгә фаҗига килә. Проводкадан ут чыгып, өйләре янып китә. Пешән тәмамланган вакыт. Эштән соң барысы да каты йокыда. Кичә генә Афганстаннан хезмәт итеп кайткан уллары Фәргат уяу була. Янабыз бит дип кычкырып җибәрә. Барысы да тышка ташлана, өй янып бетә. Әти-әниләре сығылып төшмей, времянка төзей башлыйлар. Бәләки генә булса да, времянка була. Келәт тә бар, әти-әниләрнең тырышлыгы, өй салалар. Балаларын башлы күзле итеп, олы тормыш юлына аякка басарга ярдәм итәләр әти-әниләре. Фирдүнә, Фәргат, Дамира, Бүре шәһәрендә гаиләләре белән төпләнеп, үз алы яшиләр. Флида Уфаның Инорс бистәсендә, Данисә Бүгелмәдә, Дания Мишкәдә, Данилә Бахалда яшиләр. Кызганычка каршы әтиләре Куазыл Хатият улы 2001 елны арабыздан вакытсыз китеп барды. Авыр туфраклары җиңел булсын, якты йөзле, изге йөрәкле ир-егет иде Фазыл Хатиятов. Төп йортта, киғазда, хағил, ғайләсе білән, әнткәләре білән бергә тату яшиләр. Барша балалары туған ауылға, туған негізге, ялларда, курсат дигәндә қайтып йөриләр. Онда бит аларны сөйікле әниләре зарығып китә.